Блогымны язырға дәвам итәм. Бүген мин шундый матур табигатькә чыктым. Кояш батуын карап торырга. Кояш шундый матур. Нинди темага уйлаган идем алып барырга һәм бу шундый кызык тема дип уйлыйм. Менә буш вакытта нәрсә эшлисез? Буш вакытта нәрсә белән шөгыльләнәсез? Шул темага яздырасым килеп китте. Мәсәлән, буш вакытта мин китап укырга яратам. Китап укыганда син үзеңнең баш миеңне ничек дип әйтим, развиваешь, сүзлекне алырга антым. Үстерәсең. Һәм шул вакытта фикерләү, төс фикерләү чыганагын үстерәсең. Тагын нәрсә? Миңа булыша үземне фикерләремне, төшемне әйбәт үстерергә ул кул белән язу. Беләсезме, минем өйдә кул белән язылган дәфтәрләр бик күп. Мин аларны бүген шкафымда әйбәтләп тиздем. Алардан картотека ясадым. Кайсылары ул язмалар минем терапияне үзләштерү, уку турында, китапларны анализлау, видеоларны анализлау буенча язылган иде. Адекват кешеләр бик аз бездә. Һәм шул тема белән без үзебезнең баш миебезне үзләштерүгә адым ясыйбыз. Тагын нәрсә, минем иң яраткан шөгыльләремдән берсе ул китапны уку. Булай гына түгел. Аны дип әйтим, сүзне оныттым. Устно сөйләп уку. Китапны сөйләп уку һәм ул да баш миендәге нейроннарны активлаштыра. Миңа бу табигать, мин бренди акыл сүз итәргә тиеш бирдем. Яры татарча сөйләшсәм дә җитә инде шул. Кай вакыт теге бар бит, син үзеңә бренди максат куйганда, ул 3 категорияга бүленә. Син бренди төрле максат, мәсәлән, син аны үзләштерә аласың минимум, максимум һәм уртача. Шул мин үземнең минимумны булса да эшләргә тырышам. Чөнки әгәр дә син үзеңә максимум гына эшлим дип әйтсәң, син аны эшли алмассың. Мозг сиңа аны, баш мие сиңа аны эшләргә бирмәячәк. Чөнки син эшләгәндә ул курку хисе уяна. Баш миендә отделы мозга, баш миенең аерым үзләштерә торган җирләре, алар ул әйбергә сопротивляются, сопротивляется, это значит телем. Мин аны сүзлектә караячакмын ул сүзне. Һәм минем планда параллель сүзлек белән видео яздыру иде. Мин хәзер урамда, шуңа күрә ничек бар шулай төшерәм инде. Тагын нәрсә турында әйтәсем килә. Мине үз үсешкә юнәлдерә торган шөгыльләрдән берсе ул рәсем ясау һәм җыр җырлау. Әгәр дә рәсем ясаганда мин кай вакыт аның белән шөгыльләнмим, чөнки минемчә ул син рәсем ясаганда вакыт юкка чыга куядыр ул вакытта. Һәм вакыт юкка чыкканда мин теге үземне әрли башлыйм тагын. Ник син
вакытны юкка әрәм иттең дип инде. Мин генә татарча сөйләшәм икән, бер апа татарча сөйләшә. Тик шулай да, ул да бик кирәк шөгыль. Рәсем ясау, аннары урамга чыгып яңа юлларны эзләү табу әмма. Ул да бик файдалы шөгыль. Су буенда йөрү инде ул аеруча яхшы хәлне, как это по-русски-то я хотела сказать, әйтәсе килгәндә, кәефне күтәрә. Шулай булай икән татарча, кәефне күтәрә ул мине. Ләсме, менә безнең хәзер 20 август һәм урамда инде көзге һава. Мин монда видеода бу җилешә кофтада, чынлыкта минем рюкзак, минем букчада, минем букчада бар куртка, кофта. Алар кирәк булганда мин аларны киеп куйган. Бүген велосипедтә шул турында ул ике теге баланс вестибулярный аппаратны развивать итә. Мин аны яратам, велосипедтә шуны. Беләсезме, менә бу видео астында кем татарча аңлый һәм мине аңлады нәрсә сөйләгәнемне, языгыз, нинди сезнең шөгылегез бар. Буш вакытта нинди шөгыль. Миндә карыйсы килә, чөнки өйрәнәсе килә, тагын нинди шөгыльләр белән була шөгыльләнергә. Тавтология булды инде, ярый. Мин менә сөйлим татарчамы? Кайвакыт уйлап куям, татарча фикерләү миндә бармы? Хәзер менә минем эксперимент булды өчен татарча видео язмаларны язарга һәм аңладым нәрсә. Мин хәзер татарча уй фикер йөртә башладым. Димәк, син күбрәк татарча сөйләшсәң, күбрәк татарча практика булса, син күбрәк татарча уйлый да башлыйсың менә. Менә шулай, тагын нәрсә турында әйтәсем килгән инде. Мозг, баш мие. Баш мие димәк, нәтиҗәдә минем видеода баш мие нәрсә үстерә? Ул устное чтение, уку, язу, кул белән язу. Компьютерда без ияләштек инде. Басырга бармак белән генә, кул белән язсаң, ул теге отделы мозга, ничек була, баш миенең бүлекчәләрен үстерә. Һәм аннары тагын нәрсә безнең җитми ул хәзер. Искә төшерә алмыйм да. Менә шул була инде, дуслар. Кыскасы шулай. Хәерле уңышлы көннәр сезгә. Яз килә.